Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishda tabiat oshiqtira, bu atnada respublika yeginchilari uroqqa tushdi. Tufraqning gumusini nishik ko'tarirga bu haqda agrar ministrlikqa jilib kengashdilar. Rossiyaning 40 kuni bu yil Tataristonda o'tdi. Bayramning rasmiy bo'lmagan mezgillari Go'zal Husaynova reportajida. Bu atnada kooperatsiya xizmatkorlari hunariy bayramlarini belgilab o'tdi. Savdogarning birinchi mashinasini haykalda qo'ydilar. Bugungi topshiruvning tip temalari ana shular. Uzg'on atnani respublikada Rossiyaning 40 kuni o'tkazildi. Qozonga Rossiya tubaklaridan tish chet ellardan da shaqti delegatlar keldi. Tatariston xalqina esa avul xo'jaligining eng oldingi texnologiyalari, qozonishlari bilan tanishirga, ishlikli ilmtalar bo'ldirishga, hatto ko'ngil ochib qaytuv mumkinligi da tug'dirildi. Qoida nendigina shora o'zdirilsa da xo'jalarga ustunliklar moldan beriladi. Bunda o'zimizning nasl xo'jaliklari to'qimli mollarin boshqa tubaklarda da ko'rsata oldi. Ekinchilikka kelganda olimlarimiz 40 kunini yil davomida hazırlanadi. Turli yangi sortlar chiqarib, ularni kuzdan ham yozdan shashib tarbiyalab o'stiradi. Birtikni qo'lingga tutib qarovdan begirak uning qirda o'sib o'tirganini ko'runing natijasida yuqorirog'aning. Suqashilar, traktor yurtuvchilar, sıyırlarning go'zallik baygisi, Sobantoy ko'rinishlari 40 kunina keluvchilar borasida qiziqsinib kuzatdi. Svetlov o'lkasi fermerlari Tataristonda nelar o'rganmoqchi? Vladimirlilarni bizda narsa qiziqsindira. Hozir biz sizga forumning rasmiy ulushundan tish nelar bo'lganini bayon etamiz. Россияның 40 көненә килүчеләрне фацилия басуы каршы ала. Оештыручылар юкка гына бу культураны иң беренче итеп чәчмәгән. Хуш ис бөркеп торган мондый ямьлелек һәркемнең кәефен күтәрә. Алга таба фацилияны башка тәҗрибә кишәрлекләре дәвам итә. 5 гектар җирдә 250 төрдәге үсемлек чәчелгән. Биредәге культураларның күбесе Татарстан галимнәренең казанышлары. Татар авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты делянкалары буш тормый. Мондагы бодай көзгә арыш белән кызыксынучылар бихисап. Үзәк федераль округ вәкиле Сергей Пяткин, Сергей һәм Мира Пономаревлар чыгарган тритикали турында сораша. Во Владимирской области, процентов 30 земель имеет... Владимир өлкәсенең 30%-ында комсу, аз оңдырышлы туфрак. Нәкъ шундый туфракта көзгә тритикали чәчүне кулай күрәбез. Ул ярлы туфракта да ышанычлы уңыш бирергә сәләтле. Карыйм, монда яңа сортларда булдырганнар. Инде сынауларны узып, күпләп игә башлауларын гына көтәргә кирәк. Күргәзмә белән танышканда шунысына игътибар иттек. Авыл хуҗалыгы яшьләрне дә кызыксындыра икән. Күрше Удмуртияның укымышлы кунаклары ярты сәгать дәвамында безнең галимнәрнең игътибарын үзләренә җәлеп итеп торды. Идею вы поняли, Зеланд это символ города Казани, поэтому мы его так и назвали в честь символа города Казани. 40 көнне күргәзмәсе 300-дән артык авыл хуҗалыгы техникасын үзенә сыйдырган. Россия авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушев җитәкләгән делегация Татарстанда башка өлкәләрдә һәм чит илләрдә җитештерелгән машина агрегатлар белән танышып чыкты. Дмитрий Николаевич, Рустам Николаевич, дальше у нас опять блок почвообработки. С левой стороны у нас представлена техника, которая собирается в Алтайском крае. Мы ее недавно с вами видели. Бу ашлык киптерү җайланмасын Алтайдан ук алып килгәннәр. Моңа кадәр Америкадан алып кайта торган булсалар, хәзер аңа алмашны Россиядә җитештерә башлаганнар. Ашлык киптерү комплексы Алтай 65 сәгатенә 65 тонна бөртекле культураларны киптергә мөмкинлек бирә. Ул тулысынча безнең илдә җыела. Шуңа күрә санкциялардан куркынычлык бүгенге көнгә юк бездә. Күргәзмәгә ел сайын бик яратып киләм, көтеп алабыз. Менә именно җәй көне көтеп алабыз, чөнки монда техника бик күп информация, мәгълүмат. Быелгы 40 көне бөтен Россия сукачылар ярышын үз эченә алган. Бирегә 53 төбәкнең иң көчле сукачылары килгән, барлыгы 66 команда. Хәтта араларында кызлар да бар. Шуларның икесе үзебезнең Татарстанныкы. 19 яшьтә, по-моему, трактор правасы алдым. Но аныңчы күбрәк машинага карата мәхәббәт бар иде. Тракторларга лайык түгел. Менә университетка кергәч уже, анда барыбер дәгән тракторларга күбрәк йогынты ясалган. Бәйге җиңелләрдән түгел, механизаторлар кыска гына вакытта зур булмаган мәйданны сукалап күрсәтергә тиеш. Туфрак сөрүдә бары МТЗ тракторлары гына катнаша.
Мин авыл хуҗалыгы өлкәсендә 20 ел эшлим, әтием дә, туганнарым да шушында хезмәт куям. Мондый конкурста катнашканым юк иде әле, беренче тапкыр. Җирнең тирәнлеге 16 белән 20 см арасында зур булмаска тиеш. Уразналар тигез булырга тиеш, бер-берсенә ятып барырга тиеш һәм дальше чәчкечләр үткәндә семиналарны, тарлыкларны сарырлык урын җир яхшы әзерләнгән булырга тиеш. Берничә көн дәвамында катнашучылар арасыннан иң көчле 10 команданы сайлап алганнар. 9 июль көнне алар сукачылар ярышының финалында катнашты. Абсолют чемпион исеменә Татарстаннан Әтнә районы Фәйзи Галиев исемендәге хуҗалык механизаторы Ирек Галиев лайык булды. Икенче һәм өченче урыннарны Орел өлкәсе һәм Мордовия республикасы механизаторлары бүлеште. Моннан тыш, шушы ук мәйданда механизаторлар ярышы, трактор узышлары, хәтта техниканы биетүче егетләрне дә күреп була иде. Икенче мәйданда күзәллек конкурсы, биредә сыерлар ярыша. Барлыгы 53 хуҗалыктан 80 сыер алып килгәннәр. География киң, Татарстаннан тыш аларны Мордовия, Мари иле, Удмуртия, Чувашия республикаларыннан, Ульяновск өлкәсеннән китергәннәр. Конкурс нидән гыйбарәт? Жюридагылар сөтлебикәләрнең йөрешен, физик сыйфатларын һәм бер сауда күпме сөт бирүен бәяли. Санкт-Петербургтан килгән баш судья Марина Лантух дөнья күләм бәйгеләрдә тәҗрибә алган белгеч. Аның сүзләренчә, сыерларга монда искиткеч шартлар тудырылган. Яхшы чыгыш ясау, сөтен киметмәс өчен малкайлар тук һәм тыныч булырга тиеш. Монда саудык 25 литрдан да ким бирмей. Әле бу стресс ситуация. Стресс. 4-5 сәгать килдек мөселман. Өйдә ничә литр килә? Өйдә дә шулай 3 тапкыр савыланда. Әле бер генә бузаулаган сыер бит бу. Сыерларның буйсыннарын кызык өчен генә бәяләмиләр. Малның яшәү сыйфаты, гомере, сөт күләме белән турыдан-туры бәйле икән бит. Мы смотрим, оцениваем параметры вымени. Без җилемнең алгы арткы өлешләренә игътибар итәбез. Аякларының параметрлары да бик мөһим. Начар йөрсә, ашарга еш килә алмый, теләккә килүдә авырлаша. Гомумән, аяк төзелешендәге кимчелекләр җәрәхәтләр алу ихтималын арттыра. Бу тагын сөт күләмен киметә. Без монда генетик яктан күп сөт бирә алган малны күрергә телибез. Сыерлар бәйгесендә гранд чемпион исемен Яшелүзән районындагы Заволжье нәсел эше хуҗалыгы сыер яулады. Чемпион итеп Август Мөслимнең әле берне генә бузаулаган сыерын таныдылар. Вице-чемпион исеме Орчага Яңарыш агрофирмасына кайтып китте. Кыр көнендә эш кенә түгел, ял итеп күңел ачу мөмкинлеге дә булдырылган иде. Төрле төбәктән килгән кунаклар өчен татар утары милләтебезнең элекеге көн күрешен, гореф-гадәтләрен тәкъдим итте. Сабан туен берәүләр читтән генә күзәтсә, ярышларда катнашучылары да байтак булды. Су белән, кәндәләр белән, шүлмәкне аттык, балалар ни белән аттык. Әдә монда да нитеп карык дип инде. Шунда да иштек. Бик әйбәт булды. Малаем көрәшче булгач инде җиңеп бетереп булмады. Татар утарына кергән кунаклар Татарстан эшмәкәрләре җитештергән продукцияны сатып алу гына түгел, аны үз куллары белән эшләп тә карый ала. Чәк-чәк пешерү, күннән бизәкләр ясауда мастер-класслары үткәрелде. Балтачтан килгән Гөлзифа Нәҗипова мәсәлән, туку станогының эшләү серен күрсәтте. Элек минем әбием тукыйдыр. Мен 7-8 яшьләрдә вакытта әбием янында әбигә булышып чүпрәкләр турап тора идем. Ул чүпрәкләр тузып, искиреп, тишереп биткән булалар иде. Аларга кагылып булмый, алар йыртылып китәләр. Менә шу паласлардан әбием ясаган палас, шул җипләрдән ясаган палас минем әле гел саклана. Аңгар 50-60 ел инде. Әле алар бер нәрсә булмаган. Кирю машинасында әйләндерәбез дә җәйп куябыз. Кеше кызыксына, элеккегә килеп кайта дигән сүз инде бу. Бик сөенәм. Күрше йортта шәйләп алу мөмкинлеге дә бар. Рәмзия белән Ринас Халимдаровлар үзләре җыеп әзерләгән төрле үлән шәйләре белән сыйлый. Мишәр шәе, көтүче шәе, саны китсәң төрләре 10-нан артык. Менә бу өстәл артында утыручыларның инде күргәзмәне йөреп чыгып, ниндидер фикергә килгәннәр, килешүләр төзегәннәр дип фаразларга мөмкин. Без карап, ниндиләр техникалар әйбәтләр, монда белгән җегетләр бик күп, алар әзрәк аңлаталар, менә шу әйбәтте Брянский стабилизаторларын бик әйбәт сөйләделәр. Кытайның, Белорусларын бик әйбәт дип сөйләделәр. Менә мин кытайскын алдым инде берне, үземә раслизинеккә. Соңгы елларда мелиорация белән кызыксынучыларның артуын аңларга була. Корылык дигәнне дә ел аралаш кабатлана башлады. Сугару системаларының әһәмиятен Илдус Ханипов аңлата. Бүгенге көнне күреп торасыз, авыл хуҗалыгында мелиорациясыз берничектә алга китеп булмый. Менә безнең хуҗалыклар үзебезнең районның, Сабар районының мара хуҗалыклары бик ныклап шөгыльләнәләр һәм ул үз алдында
Мына Ринат Сагирович сораштырды, бәрәңге үстерүче белгечләрдән дә бу. Бакчада да һәр бүгенкендә күпме күләмдә су сибү мәсьәләсе проблема булып тора. Киләчәк мелиорация. Хуҗалыкларда маллар арта, тирлек арта, җир кими, ашарга кирәк. Самавырыңа суны өстөп кенә тор, көннәре шундый. Шәйләп утыручы Свердлау өлкәсенең бәрәңге үстерүче фермерларының тел төпләре шул сугару җайланмаларына барып тоташкан. Казанга килүләренең төп максаты да шуннан гыйбарәт. У нас засуха 3 года, и нам как-то поливать надо. А до сих пор не поливали? А у нас дожди были, как-то нормально погода была. Мы же Урал, а вот что-то стало, у нас дождей не стало. Бәйрәм ошадымы дигән сорауга Анатолий Байданский кыска гына җавап бирде. В России всех лучше живут Татария и Чечня. Да, вот мое мнение. Проблемалар юк түгел әлбәттә. Узган елгы эш нәтиҗәләре хәл итәргә кирәк булган мәсьәләләр, планнар турында пленар утырышта сөйләштеләр. Былтыр игенчелектә эшләүче кече форма хуҗалыкларга гына 20 миллиард сумлык ярдәм күчкән. Быел ул сан 24 миллиардтан артык. Беспрецедентная мера, это за 2 года выделено 40 миллиардов рублей. Соңгы 2 ел өчен бөртек үстерүчеләргә 40 миллиард сум бүленде. Сезон алдыннан без экспорт салымына төзәтмәләр керттек. Бу чаралар үз нәтиҗәсен бирде. Бик күпкә булмаса да, бөртеккә бәя үсә башлады. Бүген игенчеләр яңа уңышка бәяләр берникадәр үсә дип өметләнүен. Пленар утырышта импортны алыштыруның мөһимлегенә дә басым ясалды. Орлыкчылыкта алга китеш күзәтелә, диде федераль министр. Фәнни-техник программа үсә, Россия селекциясенең күләме арта, диде ул. Важнейшая задача в сфере селекции. Селекция өлкәсендә иң әһәмиятлесе дәүләт, фән һәм бизнес арасында бердәмлек булу. Фәнни тикшеренүләр өчен алдан ук базар ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек юнәлешләрне сайларга кирәк. Татарстанның авыл хуҗалыгы тармагы Россиядә беренчеләр рәтендә, тик менә каршылыклар гына чыгып тора. Башка төбәкләрдәге кебек корылык республиканы да читләтеп үтмәде. Хәзер аңа каршы тору чараларын актив куллану сорала. Конечно, здесь большое внимание нам необходимо уделить, мы уделяем мелиорации. Ежегодно на этой цели мы выделяем 400-500 миллионов рублей. И также в рамках нацпроекта вот уже введено 7000 гектар оросительной земли. Заманында республиканың мелиорациясын югары дәрәҗәгә күтәргән дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та үз чыгышында Татарстанның катлаулы климат шартларында урнашуын искәртте. Раз неустойчивая у нас зона земледелия в части влаги, мы будем вносить в любом случае предложение, чтобы определенный объем орошаемых земель в республике иметь. Тогда мы устойчиво будем обеспечивать, что и животноводство, и производство зерна будет идти в республике. Үсемлекләрне саклау, импортны алыштыру шартларында үзебездә техника җитештерү, кадрлар әзерләүнең әһәмияте дә күтәрелде пленар утырышта. Алга таба да илебезнең авыл хуҗалыгын үстерү юнәлешендә барысында эшләячәкбез, дип белдерде илнең аграр министры. Үсемлекчелектә яхшы уңыш формалаштыруда туфракның өске катламы зур роль уйнаганын беләбез. Аны фәнни телдә гумус дип атыйлар. Табигый шартларда ул 100 елга 1% кына арта ди галимнәр. Әмма тикшеренүләр күрсәткәнчә, соңгы 30 елда туфракның гумусы киресенчә 1,2%-ка төшкән. Моның сәбәпләре берничә дип аңлата белгечләр. Бүген туфракның уңдырышлы катламын байыту хакында уйлану гына җитми, конкрет эшләрне башкару мөһим. Хәер, соңгы вакытта бу юнәлештә без кузгалды дияргә мөмкин. Чөнки күп хуҗалыклар, фермерлар игенчелектә, яшелчәчелектә биопрепаратлар куллану яклы. Россиянең 40 көне барышында түгәрәк өстәл артына утырып, шул хакта фикер алыштылар. Үсемчелектә бактериялар куллану 1960 елларда минераль ашламаларга кытлык булып алган елларда башланган эш. Бүген исә бу тере организмнар тукландыру, авыруларга каршы тору, уңышны арттыру һәм җирне сәламәтләндерүдә кулланыла. Мы просто стараемся использовать те гены. Без шул ук туфракта булган микроорганизмнарны кулланырга тырышабыз. Аларның саны 1 грамм туфракта миллиардлаган бактерия. Безнең максат җир эшкәртүче кеше хезмәтен бактерияләргә тапшыру. Ул да булса үсемлекләрне азот һәм фосфор белән тәэмин итү, фитопатогеннардан саклау, үсешен ныгыту.
Бактериялар парник тәсиренә дә каршы эшли ала, ди КФУ профессоры Светлана Селивановская. Бүгенге көндә университетның экология һәм табигатьтән файдалану институты лабораториясе белгечләре үсемлекләргә дә, туфракка да уңай тәэсир итә торган комплекслы биопрепаратлар чыгару өстендә эшли. В науке интересные наработки. Фәндә бүген бик кызык эшләнмәләр бар. Авыл хуҗалыгы калдыкларыннан пиролиз, ягъни кислородсыз яндыру юлы белән килеп чыккан биочар, пирокүмер ясау. Алар ашлама буларак кулланыла ала, тик тирес кебек күп углекислый газ чыгарып атмосфераны бозмый. Бүген алдынгы хуҗалыклар үсемлекләрдәге авыруларга, корткыч бүҗәкләргә каршы ныклап көрәшә башлады. Кырларны җәй дәвамында 3-4 тапкыр эшкәртәләр. Уңыш саклана, а химикатлардан туфрак нишли микән? Химиядан соң күпме негатив кала. Безнең менә бу соңгы 30-40 ел эчендә генә дәген живая биомасса почв уже кратно, 10-кратно уменьшилась. Если элек менә 80-нче елларда 30 тонна булды бер гектарга, хәзер аның живая биомасса почв уже 2-3 тонна калды. Икенчедән бик күп корткычлар агуларга ияләшә, аларны җиңеп булмый башлый. 500 вредительгә, 180 фитопатогенга и 200 сорнякка уже аларга дөресен генә әйткәндә, алар химияны белмиләр дигән. Хоть бер компонентны гына түгел, 2-3, 4 компонентларга да алар тәэсир итмиләр аларга. Не действует химия аларга, ни өчен? Потому что алар уже мутантка әйләнеп беттеләр. Пестицидная нагрузка безнең Татарстанда уже 1,5 килограмма на гектар. Если менә вести вот такое интенсивное сельское хозяйство, дип әйтим инде, с химиями безнең уже 2 килограмм була 24 елга. Биопрепаратлар фәнни җитештерү институты Майский теплица комбинаты нигезендә үз препаратларын чыгара. 40 көнендә белгечләр үзләре чыгарган биоашламалар белән эшкәрткән арыш һәм башка культураларның үсү уңышны формалаштыру тәртибе белән таныштырды. Шушы делянкаларда, 6 делянкада да безнең сорт балкыш, безнең Нурания Зуфаровна Василованың сортлары да тисхоздан. Наверное, шушы ничә елда урында эшләгән безнең результатлар монда еще раз убедительно доказали, что самый главный резарин, мезарин препаратлары, азотобактер безнең бик яхшы эшләде шушы сортта. Биопрепаратлар куллангач, үсемлекнең корылыкка каршы торучанлыгы арттымы? Аграрияларга бүген әнә шунысы кызык. Якынча күпмегә төшерә качестволы потребление биопрепаратларга төшкән. Анда изләнүләр әлегечә булмаган, тик минераль ашламалар белән чагыштырганда биологик препаратлар куллану отышлырак, ди Майбатуллина. Менә быел булды шундый агрономнар, миңа даже әйттеләр, римпетрон минкарбамид белән эшлим диләр, или анда мин эшлим икенче аммиачный селитр сыйып чыктым. Кайсылары аммиачный вода белән әле эшлиләр. Асыз вообще микробиотаны. Мин әйтәм, егетләр, сез ни эшлисез? Сезнең ул минеральный удобрение җиргә керә, ул даже ремедия, ладно. Он, наоборот, закисляет засухада почвана. Как губка впитывает всю влагу, а безнең препаратлар бит безләрне растворяет, перемешивает с углем кертәбез, алар сразу эшли башлар. Биопрепаратлар нормасы да эш, бәясе түбән. Шулай итеп, бүгенге көндә галимнәр, аларга кушылып алдынгы карашлы агрономнар, җитәкчеләр дә химияны минималь рәвештә кулланып, үсемлекләрне корткычлардан саклауда да, ашлама кертү өлешендә дә биопрепаратларга күчүне кулай күрә. Бердән бу ысул арзанрак, икенчедән алга таба карап эш итүчегә бигрәк тә мөһим. Нәтиҗәсе экологик яктан чиста уңыш дигән сүз. Алардан соң әле туфрак та сәламәтләнә, терелә, җир алга таба да уңдырышлыга әйләнә. Быелгы җәй тиз тәмамланыр ахырсы. Җәй уртасында кырга чыккан комбайннарны күргәч, ирексездән шулай дип уйлап куясың. Яңгырларның аз булуы, өстәвенә июль башындагы кызу көннәр болай да иртә чәчелгән игеннәрне өлгертте дә куйды. Аграр министрлыктан алынган мәгълүматларга күз салсак, 12 район уракка керешкән. Бүгенгә 3000 гектар мәйданда бөртеклеләрне суктырырга өлгергәннәр дә инде. Әлбәттә, уңышлар бик тыйнак быел. Гектарыннан 10 центнерда 20-не дә 30 центнер суктыручылар да бар. Әмма бүген центнерларны санау дөрестә булмас. Уракның башы гына. Бу атнада без Апас районына сәфәр кылдык. Анда да яңгырлар юк дәрәҗәсендә. Бөртекнең дымлылыгы да бик тиз югалады агрономнар. 30%-тан артык дымлылык белән арпаны сыттырып озын капчыкларга тутыралар. Тулырак итеп киләсе видеозмада сөйләрбез. Апасмол хуҗалыгының иң беренчеләрдән булып чәчелгән арпа кыры. 14 апрель көнне чәчкән идек. Узган ел бу кырда шикәр чыгындыры игелде дип сөйли баш агроном Рифат әфәнде. Билгеле инде, тиешле технологияләрнең барысы да үтәлгән. Әмма гектарыннан 60 центнер уңыш чыгар дип өметләнгән игенче бүген 26 центнер гына суктырырга мәҗбүр.
Иртә белән күрсәткән 29-да җиде, менә бүген хәзер шушы сәгатьтә 23:30-га төшкән. Минут сайын дип әйтеп булмый, но сәгать сайын үзгәрә, потому что һава температурасы югары, шуңа күрә тиз кибә беренче әйтеп булмый. Һава торышы игенче хезмәтенә үз төзәтмәләрен кертте быел. Кырдагы бөртекнең дымлылыгы да көнләп түгел, сәгатьләп үзгәрә. Бу 207 гектарлык кыр, Дәүләкәй җанындагы кыр. Монда кирдек без 3нче көн. Менә бүген монда 3нче көн эшлибез инде. 70. Бүген иртә беләнгә 78 гектар суктырган идек. Малларга фураж өчен арпаны менә шулай сыттырып, консервантлар кушып, озын капчыкларга тутыру өчен бөртек 32-35% дымлылыкта булырга тиеш. Ә бүген үзегез күрәсез, ул 23,5% кына калган. Хәзер 2 комбайнны икенче кырга күчерәчәкләр. Ә монда башка кыр караплары суктырган бөртекләрне амбарларга ташый башларга исәп тоталар. Безнең инде 37 комбайн чыга, шуның 13 комбайны Ниход, калганнар класс комбайннары. Без инде карадык дымлыгын, арышныкын, көзге будайныкын. Алар күрсәтә, менә кичә генә карадык, арышныкы 42, бер җирдә будайныкы 40, икенче җирдә арышның 38. Ну алар да бу атнадан калмас, аларга да полный ход киреп китәбез дип уйлыйбыз инде. Быел бөртекләрнең шулай иртә өлгерүенә дым кытлыгы һәм июльнең кызу көннәре сәбәпче. Без булган менә бу арпа кырына да нибары бер яңгыр ләккән. 12 мм яңгыр жауды, бер мәртәбә ул инде где-то 7-8 майларда. Республикада явым-төшемнәрнең сирәгәюе гадәти күренешкә әйләнеп бара. Хәзер хуҗалыклар сугарылу мәйданнар булдыру хакында да уйлана башлады булса кирәк. Апасмол хуҗалыгында быел бодайны су сиптереп үстереп карарга булганнар. Мондагы игеннәрнең башаклары башка кырдагылардан шактый аерыла. 127 гектарлы кырда басып торабыз инде. 3 ел уже без сибәбез, менә күренә бодайлары ничек сипкәнен. Ул инде бер сипкәндә, бер әйләм чыкканда 30 мм дым калдыра җирдә. Ул инде безнең һәр вакытта шушы астагы җир белән өстәге җир тоташып бара, Аллаһ шөкер эшләп тора. Соңгы вакытта явым-төшем аз булган еллар еш кабатлана. Терлекчелектә хезмәт куючылар әле ярый узган елгы запаслар бар. 2010 елдагы кебек читкә чыгарга туры килмәс дип фаразлый. 8 курган ясап куялдык. Ул инде безнең булды 6000 тонна сенаж. Безнең Горбунов ягында барысы 3292 условный поголовье терлек бар. Аңа бит инде нормативлар буенча 25-26 сетнер бер условный поголовье терлек азы грубилардан хәзерләнергә тиеш. Хуҗалыкта барлыгы 22 000 тонна сенаж салып куйганнар инде. Хәзер 1 еллык үләннәрне чабарга киришкәннәр. Төп максат азыкны сыйфатлы итеп әзерләү. Белгечләр соң чәчелгән арпаларны да сенаж итеп салырга дигән фикергә килгән. Әле явым-төшемнәр булмаса, 1000 гектардагы кукурузның язмышы да Аллаһ кулында. Менә үзем терлекчелек белгече буларак, минем күңелем тыныч. Әлексиз кукурузларыбыз матур гына үсеп килә, иртә чәчелгәндә бер яктан файдасы булды инде. Кукурузлар инде кайбер җирләрдә 1 метрга якынлашып киләләр. Алар уже теге сосведение дип әйткән чәчәк ни җибәрәләр, пумала җибәрәләр бит инде. Кырда булганын җыеп алырлар инде. Апасмол хуҗалыгында терлекләргә җитәрлек азык тупларбыз диләр. Иң мөһиме малларның баш санын гына киметмәсеннәр ди авыл фирмаларында хезмәт куючылар. Бу атнада республиканың кооперация хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Татарстан халкының ширеге авыл җирендә яши. Аларга хезмәт күрсәтүдә кулланучылар җәмгыятьләренең өлеше зур. Хәтта кибете булмаган 1148 авылга да нәкъ менә алар барып җитә. Кирәк-ярак белән тәэмин итә. Моның өчен махсус җайлаштырылган машиналары бар. Бәйрәм көнне аларның паркы тагын яңартылды. Хөкүмәт район кулланучылар җәмгыятенә яңа машина ачкычлары тапшырды. Шул ук көнне беренче сәүдә машинасына һәйкәлдә куелды. Газик дип йөрдек инде без һәр вакытта. Минем беренче машина шундый булды. 78 елны табарайт булып кайткач, мин Мөслим райпасына шушы иде минем. Номерда шушаның 69-да 21. Водителе да Сыраев Илгизар Хай мәрхүм инде. Менә шушындай машина белән Мөслимнән Бугылмәгә көнгә 2 рейс ясый идек. Менә уйлап карагыз, 120 километрга шушы газик белән. Шушылай торып тәэмин иттек. Ул на ходу бүген аны менә постаменттан төшереп, бу жаңа машиналар берәр әйбер булса, моның белән авыл халкын тәэмин итәргә чыгып китеп була. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры сездән хәбәрләр көтә. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.